Һәр баршагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Хатын-кыз күрке яулык, ә яулык күңел күзгесе дигән гыйбарә яши. Шуннан да татар хатын-кызлары яулыкны милли гореф-гадәтләргә туры китереп бөркәнгән. Хәзер исә яулыкны заманча итеп бәйлиләр. Бик күпләр яулык бәйләү күнекмәләрен татар эстрадасының популяр җырчысы Гүзәлемнән өйрәнә. Бүген ул студиябыз кунагы. Гүзәлем, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Чынлап та менә сезнең күлмәкләрегезгә берсеннән-берсе матур яулыкларга карап сыкланмый мөмкин түгел. Һәм чынлап та менә яулык бәйләү үзенә күрә бер сәнгать әсәре кебек. Сезнең башкаруда дип әйтгәндә. Менә бу осталыкка ничек, кайдан өйрәндегез? Сез беләсезме, ул тарихны инде мин сөйләгәнем бар, сораганнары бар. Менә без өйләнешкәч Салават белән, бу бер 7-8 ел элек, без бит инде белән бергә эшли башладык та, теге мәҗлесләрдә алып барабыз бит инде шул вакытта никахларны банкетный залларда үткәрә башладылар. Һәм безгә бит инде бу чарага дип әйтгәндә никахка теге образда булырга кирәк бит инде. Башта яулык булырга тиеш бит инде, күлмәк ябык булырга тиеш. Хәзер эзли башладым шундый образ матур булсын дип инде һәм таныштым. Безнең әле ул вакытта мода, мусульманская мода әле күтәрелеп кенә килә иде. Бик танылган дизайнер Зарина Бабаджановага бардым да, шунда инде иң беренче шушы озын матур күлмәк киеп карадым һәм ул миңа тиз арада шундый матур тюрбан бәйләп бирде. Менә шулай инде. Тиге булай итеп түгел, шундый современный иттереп инде. Ул үзе шундый восточный женщина дип әйтгәндә русча әйтмешли. Һәм мин шундый шаккаткан идем, ничек шулай тиз матур тюрбан бәйләп була микән? Һәм Салават та инде миңа карагач, шундый матур дип инде теге сокланган инде. Шул моменттан мин гашыйк булдым ул яулыкны шулай тюрбанга бәйләү ысулына һәм аңардан менә нәкъ аңардан өйрәндем шулай ничек энәсез бернинди булавкасыз нисез менә шулай тиз генә 1-2 минутта төрле тюрбаннар ясап була дип инде. Һәм шунысын әйтергә кирәк, сез аны бит әле үзегез генә өйрәнеп калмагансыз, сез аны башкаларга да өйрәтәсез. Менә монысы инде тагы да яхшы. Ул инде менә социаль челтәрләрдә мин шундый образларда чыга башлагач, теге миңа язылган подписчиклар инде һәрвакыт сорыйлар, Гүзәлем, сез ничек бәйлисез ул яулыкны шулай, каян аласыз сез ул яулыкларны дип инде мин һәрберсенә теге кибетләр исемен язып бирәм, менә шунысын моннан алдым, моны менә шулай бәйлиләр дип, анасын инде мен әйтәм, тукта әле, видео яздырып куя башладым. Нигә Instagram видео инде. Шунда дизайнер бит инде бер генә төрен өйрәткәндер. Сез бит аның ничә төрле ысулын беләсез. Мин инде аннан соң теге шул интернетка кирип, YouTube'тан төрле шундый ысуллар карап инде, аннан соң үзем дә шунда экспериментировать итеп иде. Мен әйтәм, аха, булай да матур килеп чыга икән дип, шулай видеоларга төшереп, ничектер менә шулай кирип китте инде ул. Мин үзем яңгач шушы нәрсә белән инде, матурлыкка, шушы тюрбаннарга ничектер үземнең тамашачы белән дә бүлешәсе килде инде. Менә шулай әкрен генә шулай кирип китте ул. Субханалла. Яулык матур булу белән бер рәттән хатын-кызны яман күзләрдән дә саклый бит. Менә сез моның көчен тоясызмы? Сез беләсезме, мин инде менә дингә килгәчтен хәзер яулыкны бит мин көндә бәйләп йөрим. Һәм хәтта менә без үз йортыбыз белән яшибез инде, ишек алдына чыкканда да мин яулыксыз чыга алмыйм, чөнки барыбер миңа кемдер күрә сыман, итә сыман, барыбер я капюшон булса да шунда инде йөгереп нәрсәдер теге шүпне интәсе булса, нәрсәдер анда машинага чыгып керәсе булса инде, минем өчен ул яулык инде хәзер белмим, ничек дип аңлатырга, ул хисләрне инде. Мин яулыксыз чыксам, мин теге шәрә чыккан кебек инде, уже шул кадәр күнеккән аңарга инде. Шуңа күрә минем өчен әлбәттә ул теге яман күзләрдән дә саклаучы әйбер. Әйе. Сез шунысын әйтергә кирәк, сез иң беренчеләрдән булып татар эстрадасына нәкъ менә яулык белән чыктыгыз. Ул вакытта тамашачы һәм гомумән иҗатташ дусларыгызны ничек кабул итте? Беләсезме, бар тик уңай комментарийлар белән иң беренче мин сәхнәгә шулай тюрбан бәйләп чыктым. Ничәнче ел булган микән ул? 15-нче микән, 14-нче еллар микән? Болгар радиосы премиясы булды безнең пирамида залында һәм анда шундый тема иде, милли стильдә булсын дип әйттеләр инде безгә артистларга һәм как раз шушы премияда ул елны дизайнер буларак Зарина Бабаджанова булды һәм артистларны ул киендерде инде, шулай дисәк була инде. Ләкин мин
костюмны аңарда тектермәдем, ләкин минем шулай ук шундый заманча костюм иде. Ябыграк дип әйтгәндә һәм шунда мин тюрбан бәйләдем инде костюмга туры китереп инде чыктым тюрбанда сәхнәгә әле беренче тапкыр, ләкин мин әле анда намаз укымый идем, просто минем образ шундый иде инде. Без шулай чыгыш ясадык Салават белән һәм шул нидән соң, шул чыгыштан соң шул хәтле күп миңа матур комментарийлар килде. Хәтта күпләре шатланган иде. Сез намаз укый башладыгызмы әллә дип инде шундый анда инде Салават укый башлаган иде. Һәм күбесе уйлады мин артыннан дип инде укый башладым дип инде. Ләкин мин әле анда ул мусульман образларын, нашы тюрбаннарны я кия идем, я сала идем, менә шулай русча әйтмешли примеряла этот образ на себе инде һәм шулай әкрен-әкрен генә кирип киттем. Һәм хәзер инде сез иҗатта да бик матур итеп менә шулай яулы һәм матур күнәкләр белән йөрисез әйе. Иҗатыгыздагы уңышлар турында да сөйләшик. Менә яңа концерт сезоны инде башланып китте. Нинди яңалыклар белән керәсез? Безнең сентябрь ае бит инде ул гомумән татар эстрадасы өчен ул яңа сезон һәм без инде аңа җәй көне, җәй вакытында инде әзерлибез. Клиплар да төшерәбез, җырлар да яздырабыз. Клип төшерергә өлгермәдек, ләкин җырлар яздырдык, яңа дуэтлар һәм шуларның берсе ул Яшә әнием дигән әниләр турында бик матур җыр чыгачак Алла бирсә инде һәм әниләр көненә ахры саен. Әйе, әзрәк шунда да туры килә әле. Хәзер чыгара башлагач инде аны менә әйтәсем килә әниләр турында бит күбрәк безнең моңсу шундый җырлар чыга инде. Бу безнең шундый средний темпта более шундый позитивный формада инде яздырылган дуэт. Ханым аның сүзләре дә бик матур һәм клибын да төшерәбез Алла бирсә менә октябрь башында планлаштырып куйдык. Һәм Алла бирсә төшерәчәкбез үзебезнең әниләребезне. Ул теге истәлек булсын дип тә инде һәм шундый матур клип чыгарга тиеш дип үмитләнәбез. Гомумән сезнең иҗатыгызда әниләр турында җырлар бар. Әйе, бар. Юбилей турында да яздырган идек, безнең дуэтыбыз бар. Минем үземнең җырым да бар әни турында. Безнең татар эстрадасында әниләр җыры һәр вакыт я хит була, я шундый теге сорыйлар инде, чөнки безнең татар эстрадасы ярата шундый җырлар, туган як турында, әниләр турында, гаилә турында, шундый индидер воспитательный работа. Аннан соң без әле менә яулыклар темасына әйләнеп кайтсак, менә бүгенге яшьләр яулыкны матур булганга кияләр, ләкин берникадәр вакыттан соң салалар. Менә монысы әлбәттә инде күңелне бераз телә. Яулык бәйләр алдыннан сез аларга нинди киңәш бирер идегез? Менә нәрсәне иң беренче чиратта истә тотарга тиеш алар? Аңладым сорауыгызны. Гомумән яулык бит инде ул соңгы арада бу мусульман модасы шулай гел нык күтәрелеп китте. Хәзер безнең Казаныбызда гына әллә ничә дизайнер шундый менә моданы чыгара торган. Һәм инде яшьләр арасында да мусульман кызлары бик күп. Гомумән әйтәсем килә, яулыкны мусульман кызы гына түгел, аны барлык хатын-кыз да киеп йөри ала, тюрбанга да бәйли ала, булай да бәйли ала. Ул бит инде женский аксессуар дип әйтегәндә. Ул теге булай просто теге намаз укымаган кыз бәйләп йөрсә, аннан соң салса аның эше инде. Менә инде дингә килеп, яулык бәйли башлап йөреп, аны инде аңларга кирәк. Иң беренче нәрсә өчен син киясең ул яулыкны? Мин мәсәлән үземнән чыгып әйткәндә, мин аны теге салаватка ияреп, менә мин аның хатыны мин киергә тиеш дип кимәдем. Мин аны үз күңелем белән Аллаһ Тәгалә шулай кушкан дип, аның менә Коръәндә язылган сүзләрен тыңлап, аны күңелең белән кичереп, һәм аның өчен, аның ризалыгы өчен дип яптым мин үзем. Һәм инде салганда да бик уйлап эшләргә кирәк бу эшле. Алла сакласын, андый ситуацияларда инде төрле ситуациялар була. Мин теге бер кызны да гаепләп әйтә алмыйм. Чөнки мин аның тормышын да белмим, ни кичерешләр иткәнен дә белмим. Ну менә миңа калса инде бик уйлап эшләргә кирәк инде теге ябынган вакытта да һәм салган вакытта да бик нык уйларга кирәк. Бик дөрес киңәшләр. Бик зур рәхмәт Гүзәлем, бүгенге тәгъзимне безнең башлаганыгыз өчен һәм шундый файдалы киңәшләр биргәнегез өчен. Һәм әлбәттә менә яулык бәйләү күнекмәләрен сезнең социаль челтәр битләрендә дә карап өйрәнеп була. Шул файдалы. Рәхмәт чакыруыгызга, барыгызга да яхшы кәефләр. Рәхмәт бик зур.